Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Әссалату вәссәламу аля расулиллаһи Мухаммадин ва алихи ва сахбихи әҗмәин. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Пәйгамбәребез саллаллаһу бер хәдисе әйткән сүзе, ул да булса Дуаул ахи ли ахихи би захрил гайби ла юрад. Ягъни бер кардәшнең, бер мөэмин мөселман кардәшенең икенче бер мөселман кардәшенең артыннан дога кылуы, ягъни ул булмаган җирдә, ул ерак булса, мәсәлән, аның аркасыннан, аның артыннан дога кылуы Кире кайтарылмас, җавапсыз калмас Аллаһы Тәгалә тарафыннан, ди. Ягъни бер-берегезгә, бер-берегез белән янәшә булмаган вакытта дога кылыгыз. Берегез ерак булса, икенчегез аның өчен дога кылыгыз дигән мәгънәне белгертә. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм бу сүзләрне сәхабәләргә аңлаткач, Бер-берегезгә дога кылыгыз, бер-берегезгә кылган дога, бигрәк тә бер-берегезне күрмәгән вакытта, җыракта булган вакытта бер-берегездән кылган дога һичшиксез кабул ителер, дигәч, сәхабәләр бер-берсенә ялвара башлыйлар, Әйдә, син минем өчен дога кыл, мин синең өчен дога кылам, дип. Чөнки Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, кире Аллаһы Тәгалә тарафыннан кире кайтарылмас, ягъни җавапсыз калмас. Бер мөэмин мөселман икенче бер мөэмин мөселман өчен дога кыла торган булса, әлбәттә, Аллаһ Субхана ва Тәгалә аның догасын кабул итер, чөнки Мөхәммәд галәйһиссәламнең әнә өммәте өчен аның тырышканлыгын ничек кабул иткән кебек. Һәрвакытта, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам һәрвакытта үзенең, ягъни безнең өчен, өммәте өчен тырышты. Өммәтем, өммәтем диде. Без инде һәрвакытта да шуны белеп, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең сәхабәләре кылган гамәлне шулай ук кылырга тиеш булабыз. Бер-беребез монда булмасак та, вафат булып киткәнме ул, яки еракка берәр сәфәргә чыгып киткәнме, яки килми калма, калганмы, ниндидер бер сәбәбе, авырып ятамы, ниндидер төшенкелеккә төшкәнме, бөлгенлеккә җиткәнме, без һәрвакыт бер-беребез өчен дога кылырга тиешле. Бу, әлбәттә, өммәтне ныгыта торган бер хәл. Бер, бөтен мөэмин-мөселманнарны бергә оештыра торган бер хәл. Бөтен мөэмин-мөселманнарны бердәмлеккә чакыра торган, кешелек сыйфатын тәрбияли торган бер хәл. Бүгенге көндә дөньяда күрәбез ки, әллә нинди, әллә нинди нәрсәләрне күрәбез. Теге кеше үзенең бер тиен өчен, үзенә тиешле бер тиен өчен үзенең кардәшен таптап, изеп үтәргә риза. Әтисен, әнисен санламый, туганнарын санламый, үзенә тиешле булган бер нәрсәне өзеп алырга, хәтта инде әнә күрәбез ки, кайбер вакыт мәетләрне җирләгән вакытта да, мәет өстенә барган вакытта да безнең шушы картларыбыз, үзебез күрәбез ки, шул мәет өстендә үк талаша башлыйлар. Квартира өчен талаша башлый, анда ниндидер бер әзрәк кенә булган мал өчен талаша башлый, хәтта туганлык бетә, хәтта кешелек бетә, сугыша да башлыйлар. Аның өчен кешеләр җаллап бер-берсен үтертәләр, үтерттерәләр, агулыйлар. Әллә нинди, әллә нинди хәлләргә кереп җитүчеләр бар. Күрәбез бүгенге көндә, телевизорлардан да күрәбез. Төрле хәлләрдән. Ләкин Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм Аллаһы Тәгалә каршында бер-берегез өчен дога кылыгыз, Аллаһы Тәгаләдән хәер-ихсан сорагыз бер-берегезгә, ди мөэмин мөселманнарга. Бик кызганыч ки, мөселманнарның да кайберләре шушы начарлыкка кереп киттеләр. Бер-берсенә дога кылудан читтә тора башлыйлар. Онытыла бу. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең бер горефе, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең сөннәте. Шушы әйткән сүзләре онытыла, әлбәттә, кешедә. Юк, Аллаһ Субхана ва Тәгалә дә менә әл-мөселман, әл-мөэминун вәл-мөэминат бәгъдухум әүлия ли бәгъд. Мөэмин, мөэминәләр, мөэминнәр булсын, ягъни мөэмин мөселманнар бер-берсе белән ирләр булсын, хатыннар булсын, алар бер-берсенә дуслар, әүлиялар, ягъни әүлия дигән сүз дус. Икенче бер аятендә кәл-буньянин марсус ди, алар бер кирпечләр кебек, бер бинадагы кирпечләр. Бер-берсенә тотынып торалар. Бер-берсен тотып торалар. Шуңа күрә бер-берегезгә дога кылыгыз, ди. Тадарруган ва хуфиятан. Ялварып, яшертен рәвештә, теге күрсәтеп, үзенә күрә бер ясалма рәвештә булмасын. Ихластан булсын. Яшертен булганда ихластан була. Яшертен кылган гамәл ихластан була. Әнә яшертен нәрсәне сорый безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи шушы кешегә күрсәтмәс өчен сәхәрләрдә торыгыз ди. Иң хәерле вакыт сәхәрдә торып бер дога кылу. Аллаһ Тәгаләгә ялварып ике рәкәгать намаз укыйсыңмы, Коръән укыйсыңмы, үзең өчен дога кыл. Вафат булган үзеңнән алда киткән кардәшләрең өчен дога кыл, әти-әниең өчен дога кыл, җиде буыннан, анда ничә буынга кадәр телисең, җиде буынны, иң кимендә без җиде буынны белергә тиешбез, алар өчен дога кыл. Үзеңнең кардәшләрең бар, мәчеткә йөри торган бер дусларың бар, мәсәлән, аралаша торган дусларың бар, алар өчен дога кыл. Бөтен мөэмин-мөселманнар өчен дога кыл. Бәлки синең Аллаһ Тәгалә каршында бер сөйкемле сөягең булыр да, Аллаһ Тәгалә синең догаңны кабул итер дә, барлык мөэмин-мөселманнарга ярдәм кулын сузар. Без белмибез бит, кем Аллаһ Тәгаләгә якынрак икәнлеген. Иннә әкрамукум гыйндаллаһи әткакум, Аллаһ Тәгалә каршында иң хәерле булганнарыгыз, иң тәкъва булганнарыгыз, ди. Иң тәкъва булганнарыбыз кайсы икәннәребезне без белә алмыйбыз бит. Шуңа күрә без тырышабыз. Бәлки, мин тәкъварактыр, бәлки, башка кардәшебез тәкъварактыр, бәлки, өченче тәкъва, тәкъварактыр. Кем белгән? Шуңа күрә без бер-беребез өчен дога кылабыз. Кайда гына булсак та. Шуңа күрә очрашкан вакытта да Аллаһумма әнзилнә мунзилән мубаракән иннәкә хәйрул мунзилин дип Нух галәйһиссәламнең догасын кылабыз. Коръән аяте белән. Исәнләшкәннән соң. Саубуллашкан вакытта да, кардәшем, догада бул, мине догадан калдырма дип, риза-бәхил бул дип саубуллашабыз. Миннән ризамы син? Риза-бәхил бул инде миннән дип. Чөнки бер-беребезне ризалаштырып саубуллашырга тиеш булабыз. Бу мөэмин-мөселманның әдәбе, пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте. Әгәр дә шуны эшләмибез икән, әгәр дә дога кылмыйбыз икән, берән-сәрән калабыз. Шәйтан берән-сәрән чүпләп ала да безне, әнә адашкан сарыклар кебек, һәм шулай безне әллә кайларга, әллә кайларга алып кереп китеп, Алла сакласын, безне адаштырыр һәм үзенә бер төркем җыеп, шәйтанның бер нәрсәне белергә кирәк, шәйтанның бөтен максаты, бөтен нияте бу дөньяда үзенә иптәшләр җыеп, бер төркем җыеп тәмугка алып керергә, үзе генә җанмас өчен. Үзе генә тәмугта газапланмас өчен күбрәк адәм балаларыннан һәм җеннәрдән булган кешеләрне һәм җеннәрне шушы халыкны үзе белән бергә туплап, күбрәк зур төркем белән җәһәннәмгә керергә. Бәлки шулай әзрәк газаптан бераз җиңелрәк булмасмы миңа дип аның шундый нияте бар. Шуны белергә кирәк. Шуңа күрә без берән-сәрән калабыз икән, бер-беребезгә дога кылмыйбыз икән, ул вакытта шәйтанның шушы тозагына эләгәбез. Һәм аның белән, Алла сакласын, бергә шушы газапка эләгүебез мөмкин. Дога әл-ахи ли ахихи бидахрил гаиб ла юрад. Бер мөэмин мөселманның үзенең икенче иптәше өчен аның артында кылган, ул булмаган вакытта аның өчен кылган догасы Алла Тәгалә каршында һичшиксез кабул булыр, ди. Алла Субхана Тәгалә һәрберебезнең дә догаларыбызны кабул итеп, Алла Субхана Тәгаләнең якыннары булуыбызны насыйп итсен. Һәрберебезгә дә ил-көннәребезгә тынычлык, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә мәгърифәт нуры салып, Балаларыбызга да тәүфыйк биреп, үзебезгә дә тәүфыйк биреп, һәммәбезгә дә Аллаһы Тәгаләнең сөеклеләре булып, Аллаһы Тәгаләнең җәннәтләрендә Аллаһының йөзләрен күрүебез, дидарларын күрүебезне насыйп итсен. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабеннар. Аллаһым.